Esenmisiz, benim ismim Gülnaz Səfər ve siz TMTV telekanalında barışı müzikal reality show Яңа Йолдыз проектын карыйсыз. Әлеге проект Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиулы Миңнеханов ярдәме белән гамәлгә куелды. Конкурс нәтиҗәләре буенча 16 катнашучы жюриның иң күп тавышын җыя алды. Ләкин ярымфиналга аларның нибары 12-се генә уза. 12 иң күп балл җыйган катнашучы. Аларның исемнәре сезнең экранда. Ильсав Гыйльметдинов, Алина Газизова, Алия Габиева, Рустем Павлов, Диана Даулятшина, Фарида Ибрахимова, ЛД дуэта, Игорь Дмитриев, Лия Ахатова, Лилия Бигбаева, Озад Гыймадиев, Инсаф Габделбаров. Яңа Йолдыз 3 проектының барлык ярым финалистлары билгеле. Алар хәзер 2 командага бүленеп эшли. Беренче команда Татарстанның халык артисты Зөфәр Хәйретдинов командасы. Икенче команда Татарстанның атказанган артисты Артур Минхажев командасы. Бүген сезнең алдыгызда Зөфәр Хәйретдинов командасына кергән егет-кызлар чыгыш ясаячак. Һәр вакыттагы шоуларның жюри әгъзалары карый, күзәтә һәм бәя бирә. Алар биргән балларны санап чыгарып, без сезгә тапшыру азагында игълан итәчәкбез. Яңа Йолдыз 3 проектының ярым финалистлары бүген шулук жюри әгъзалары каршында чыгыш ясый. Әйдәгез жюри белән исәнләшик. Лина Арифуллина, режиссер, продюсер, бик күп телевизион проектлар авторы. Аның проектлары Фабрика звезд, Тюрквижн, СТС зажигает суперзвезду. Данир Сабиров, пародист, юморист, Татарстан Республикасының атказанган артисты. Һәм тагын бер жюри әгъзасы үзе дә Барсмедия үткәргән Йолдызлар фабрикасы кастингы аша үтеп зур сәхнәгә чыккан җырчы Эльвина. Филүс Кахиров, Татарстанның алтын тавышы, Татарстан һәм Башкортстан республикаларының атказанган артисты. Зөлфәт Хаким, Татарстанның халык язучысы, автор башкаручы. Үзенең стиле белән татар эстрадасына яңа агым алып кергән җырчы. Бу Яңа Йолдыз 3 проекты һәм инде без чираттагы команда белән танышабыз. Әлеге команданың остазын шушында бирегә чакырабыз. Ул Зөфәр ага Хәйретдинов. Зөфәр әфәнде, рәхим итегез бирегә. Хәерле тәүлек вакыты, ничек кайфларыгыз? Хәерле көннәр, Аллага шөкер. Әйтегез әле шушы менә бу әлеге турга, ярым финалга әзерләнү ничегрәк барды? Авыр бардымы? Нинди авырлыклар туды гомумән барлык катнашучылар белән берлектә? Минем өчен әлбәттә авырлыклар юк диярлек. Авырлыклар инде безнең конкурслар өчен. Әмма алар мин бу авырлыкларның күбесе җиңеп чыккандар дип өметләнәм. Инде без аларны менә шушы конкурс барышында күрербез. Һәм мин аларга барлык уңышлар теләп барса да, чөнки алар барысы да шушы уңышка ирешердәй егетләр, кызлар. Шуңа күрә мин уйлыйм, алар әгәр дә бүгенге вакытта, бүгенге көндә үзләренең дулкынлауларын җиңеп, шушы конкурста үзләренең бар булганнарын, белгәннәрен күңеленә алганнарын, күңелендә булганнарын бездән наставниклардан алган киңәшләрне тотсалар, мен инде алар белән барса яхшы булыр. Беләсезме, хәзер минем сезнең командага керәс килә башлады инде Зөфәр абый. Шулай матур итеп әйткәч, әйдәгез хәзер алар белән үзләр белән аралашып алыйк. Рәхим итегез команда. Рәхим итегез бирегә, егетләр һәм кызлар. Әссәламу алейкум. Ничек хәлләрегез? Әйбәт, Аллага шөкер. Дулкынланасызмы әйт әле? Әйтегез әле. Менә гомер алганда барыгыз да бергәләп. Кычкырып әйтсәгез дә була. Әлбәттә. Дулкынланабыз. Сездә андый хисләр бармы? Юк, дулкынламыйм. Мин алар өчен ничектер ышанам мин аларга. Бар да яхшы булыр. Әгәр дә мин дә аларга әйтсәм, хәтта мин дә дулкынланам сезнең белән дисәм, алар бөтенләй каушап әйтәчәкләр. Зөфәр абый, аларга әйтмичә генә бер әз генә дулкынланасыз бит инде. Юк. Яхшы, шыпшын устаз, шыпшын катнашучылар, Яңа Йолдыз 3 проекты барыгызга уңышлар, егетләр, кызлар.
Шымытаның Чехов айтмышлы, все должно быть красиво. Особенно жасаның. Қияфәтіде, шәшіде, битіде, көзіде, башыда. Һәм әлбәттә инде беренче чиратта тавышы. Тавышыгызны саклagыз. Менә сез үзегезнең опыттан чыгып әйтә аласызмы, сәхнәдә дулкынландыруны ничек җиңеп була? Надо уметь отвлекаться. Мәсәлән, шуннан да сиңа мин аны куян белән үземнең практикада менә шуннан да 87 елны 88 елны Бакуда конкурс, бүтән союз конкурсы, Гленки исемендәге бүтән союздан җырчылар 200-дән артык. Шират җитәргә тиеш. Дулкынлануның инде да шалбар балыклары елферде инде. Нишләргә? Мен нәрсә шапмый. Һәм шул вакытта беләсезме нәрсә? Мин шуннан соң нигә сезгә әйтәм, отвлекаться дип. Шул вакытта миңа чыгарга анда 15-20 минут вакыт калгандыр. Минем яныма килде бер корреспондент Бакуның бер газетына. Ой, можно сездән белән немножко интервью. Будем, я это поезд тут еще вы дигән булам инде. Ну, пожалуйста. Хәзер мин сөйләшеп шунда и бераз мин отвлекся. Минем дулкынлану юкка чыкты. И бераз шул хәл яхшы җырладым. Икенче турга уздым. Конкурс итул шок. Кеше ничек шушы шок вакытында үзен стресс вакытында үзен хис итә. Ничек ул профессиональ булып кала ала. Җырчыларны алда нәрсә генә көтми. Нинди генә ситуация эләкмисең ул менә концертлар вакытында, чыгышлар вакытында, җырлаган вакытта гомумән. Һәм менә шушы конкурслар аларга зур бер фундамент булып тора. Шуңа күрә конкурслардан бер кайчан куркмагыз, теләп аларда катнашыгыз. Конкурсларда җиңеп чыгу ул беләсеңме үзеңне җиңү белән бер. Kişilerde garmon oyli, garmon çeyler oyli. Şiber kızlarına karap, yalamayıp yiyip doymay. Şabata tolayık, sin caniniga buyuk. Şabata tolayık, sin caniniga buyuk. Eyde birge, niga yolguz yirge. Eyde birge, niga yolguz yirge. Aşatıp nişke bilerge sığılaydan eri. Göz kısışıp koyaşında ver sen sigan eri. Şabata tolayık sindariniye buyuk. Şabata tolayık sindariniye buyuk. Eyde birge niga yolguz yirge. Eyde birge niga yolguz yirge. Haydi güzel dostlar, bir gelip, bir gelip. Bişler, bikşiler, bişlerin köngülü bulsun. Ay молодец, dayını şiver. Ay молодец. Şakıra bişli büyüge, bizden garmın telleri. Kileriydi tanga şakla, yigitler kızlara. Şabata tolayık sindaniniye buyuk. Şabata tolayık sindaniniye buyuk. Eyde birge, niga yolguz yirge. Eyde birge, niga yolguz yirge. Eyde gittik birge. Молодец. Инсаф! Молодец. Биеттің, жюри ағзаларын елмайттың. Эльвин біле Данир хәтті урындарында отырып, түзіп қарадылар, төзмегеш тұрып басып, бейі башладылар. Эльвина башлық әлі сенен фикір алышына. Нәрсе айтасым келе, инсаф, энергетикаң күшлі сенен. Рәхәтләніп бейдік, рәхәтләніп шундай көңіл аштық.
Тавышың субханалла, бик көчле. Мен яратам шундай тембрларны. Шундай настоящий, ирский, Менә мондый. мужской. Шуңа күрә сиңа уңышлар, миңа бик ошады. Жырың да, үзеңнең тотышың да, тавышың да, энергетикаң да барысы да бар. Сиңа уңышлар. Данир, сиңа да бик ошады бугай. Әйткән идек бит инде Рөстәм Асаевның басы инде аңгырды. Үзенең тавышын гәүдәңә туры килгән. Биюеңне генә куярга кирәк, потому что жырың булды татарча, биюең булды американский. Сикереп җибәрүләр, булай итәләр, монда инде башкачарак күз алдыйсың дип барыр халыкчанрак. Бәлки инде хәзер коллаборация дигән әйбер модада бит инде. Вот. Шады. Микс булгандыр бәлкем шундайбы. Вот он все, что мои советы были, все учел. Молодец. Бик сирәк очрый торган күренеш, Зөлфәт абый да елмаеп күзәтте синең чыгышыңны. Миңа бик ошады. Миңа тавыш матур. Бигә килгәндә бәлки бу җырда менә шундый теге бөтенләй төгәл булмаган хәрәкәтләр кирәктер, кирсенчә. Алай кызыграк минемчә. Бик ошады миңа. Филүс. Мен де инсаф шабатаны жырлыйсы булгач, мен әйтәм беренче турда син бит инде моңсугына җырны бик матур итеп башкардың да туры килеп бетерми икән дип уйладым мен бу җыр. Ә монда туры килде. Менә нәрсә ул, ничек дип әйтим, булдыралган кеше булдыра инде ул. Шуңа күрә әкрен җырны да, моңсу җырны да һәм итәгатьлелек барыбер менә күзләреңдә булгач, барыбер эчке күңелең чиста булгач, ул менә әйдәгез биргә дигәч тә, монда уже фамильярны түгел, әйме? Ә монда чыннан да безнең, монда уже безнең барыбызның да чыннан да биисе килеп китте. Но а у Лины мы не видели порывов станцевать. Не было или не хотелось, или не понравилось, или понравилось, но сдерживались. Ну, друзья, не танцуй просто. У меня есть вот танцоры прекрасные, совершенно замечательные. Вы знаете, все... Нет, у вас безумно, конечно, энергетично. Вы прям человек-тайфун, прям ураган, я бы сказала. Человек-оркестр, человек вообще все. И у вас это все очень гармонично, все очень как-то очень прям реально искренне вы это делаете, вы вовлекаете, это 100%. Другое дело, знаете, какой-то момент, ну просто чисто как маленькая рекомендация, все-таки, на мой взгляд, нельзя держать на одной такой энергии всю песню. Я просто представила вас на концерте, где, допустим, 20 песен. Ну, к примеру, из них, допустим, 10 вот таких зажигательных. Задача не быть однообразным просто. Вот найти вот в этой вашей органике такой классной, какие-то еще такие изюминки, какие-то вкусности, чтобы это было вашим особенным и индивидуальным. Ну, просто я за то, что когда у вас будет длинная дистанция, да, большого концерта, чтобы вы были нечитаемы, а были, наоборот, интересные. Понятно? Угу. Будет, да, говорит он. Ул Шандра ул вәгъдәләр бирә һәм шушы урында без нокта куеп инсафны әлегә озатабыз. Ә инде соңрак жюри әгъзаларына ничә балл биргәнлеген әйтербез. Молодец, болдырдың. Min yaratmim seni, seni minni. Suyu indi bizden kökten gitken, ayrılırga vakit yetken. Mehabbetin soңгы түні ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа пара. Соңгы түні мәхәббәтнең син бәхетле, мин бәхетле, сөюгенә китте бездән бары. Бүген мәхәббәтнең соңгы төне,
Kim yar iter iken hasır kimni Bexit eli bizni şitten kuzli Yürek şitten barınızli Mehabbetin sıngıtını ul bexitli dersini Mina bexit birir yana baram Sıngıtını mehabbetin sin bexitli min bexitli Sevgine gitti bizden bari Mehabbetin sıngıtını ul bexitli edersinni Sina bexit birir yana baram Sıngıtını mehabbetin sin bexitli min bexitli Sevgine gitti bizden bari Sevgine gitti bizden bari Liliya Alsu Abilxanova repertuarından Мәхәббәтнең соңгы төне дип исемләнгән җырны башкарды. Жюри әгъзалары уйланыбрак һәм елмаймыйчарак карап утырдылар, ләкин бу аларга ошамады дигән сүз түгел. Аларның фикерен хәзер белербез. Данир, синнән башлыйк. Җыры шундый булды. Елмаеп карый торган түгел, тик җиткерү ягыннан әле генә менә Лина ханым әйткән иде бит. Җырлаган җегеткә, однообразны бөтен куплетлар дип. Менә монда инде однообразны булмады, бер төрле булмады. Чөнки җырның беренче куплетын бер төрле итеп җырлады. Нәрсә җырлаганын, сүзләрен җиткерә алды. Ошады. Ошады. Менә соңгы мәхәббәт булып куйды әле яңа гына минем. Менә Эльвинага бирик әле бу сорауны. Эльвина әлеге җырны үзе башкарган кеше буларак, әлеге җырны үзе аркылы үткәргән артист буларак нәрсә дип әйтер икән? Ошадымы сиңа чыгышы? Чыннан да без бу җырны Алсу Абелханова белән дуэт башкарган идек. Шулай ук сезнең кебек мин дә кастингка килгән идем 15 ел элек. Һәм без бу җырны дуэт башкардык. Миңа ошады бу җыр, чөнки ул башта миңа шундый бер шок булып китте, чөнки бөтенләй башка төрле стильдә бу җыр. Аның теге аранжировкасы башка, ритмик яктан башка. Мин башта теге основная мелодия дибез бит инде русча. Мәйдә моның үз мелодиясе кайчан булыр икән дип тыңлап утырдым. Һәм ул аны ахырдан гына бирде безгә бу мелодияны. Нәрсә әйтәсем килә? Әгәр дә син шулай җырларны үзгәртергә телисең икән, башта автор ничек иҗат иткән шушы мелодияны биргә кирәктер дип саныйм мин. Аннан соң инде син бу мелодияны импровизация рәвешендә төрлечә башкарырга мөмкинсең. Шуңа күрә мин башта шушы җырмысың, башкачамысың, дөрес җырлыймы, дөрес җырламыймы дип утырдым. Булай тулайым алганда миңа ошады. Образың да туры килә, тавышың да туры килә, җыры да сиңа туры килә. Мин канәгать. Рәхмәт. Лина? Знаешь, все как бы хорошо. Вот, но я всегда проверяю себя на послевкусие. Вот сейчас закончила ты петь, и я, честно говоря, даже уже не вспомнила. Я не понимаю, почему. Я вот сейчас пытаюсь вспомнить, что вот такого не хватило, что для меня. Я сейчас говорю только для себя. Там, мои коллеги пусть по-своему говорят. Но вот почему-то я вот не могу вспомнить. Я не могу вспомнить, как ты пела, не могу вспомнить, вот что было, какое настроение ты дала. Вот почему-то не могу. Может быть, ты слишком работала внутри. Потому что какая-то была вот такая определенная напряженность, и ты прям вот работала, ноты, вот это, все. Вот у меня ощущение какое-то, что ты не отпустила просто. Я видела работу. И поэтому, может быть, отсюда у меня не осталось впечатления вот этого послевкусия, атмосферы. Когда песня закончилась, знаешь, вот такая пауза. Да, конечно, моим коллегам, может быть, чуть получше, они знают эту песню, песня знаковая. Ну, может быть, в этом-то и хорошо, что я мало знаю до конца, скажем так, татарскую культуру, но я вижу какие-то другие вещи, которые могут зацепить и оставить. Поэтому что-то вот такое вот послевкусие, а эта песня, видимо, должна оставить послевкусие, очень большое, знаковое, я не получила. Спасибо. Филюс, бик уйланып кына утырасың. Уйланмыйча инде. Бу җырны белмим, без барыбыз да яратабыз инде бу җырны. Ул бик интим җыр. Ул ике йөрәк арасында сөйләшә торган гына шундый бер әңгәмә кебек инде бу җыр. Менә Лина әйтмешли, миңа ниндидер теге
тиги вакытта Даниран айткан нидер жетмеді. Толысынча мен ашады. Бір интонация бойынша бүтінісі де өз орында. Анан соң мына Эльвина дұрыс айтты, бәлки шынында жырның башта ничек язылған, автор ничек язған шулай башкара керектір. Анан соң үзгәртешләр, стиль үзгәртелгән бит язгына булса да, үзгәртелгән стиль. Шуңа күрә ул шушы стильгә яраклашып эшләде инде ул, аңлыйм. Ансын да аңларга кирәк. Зөлфәт абый, нәрсә дигәрсез? Меніңше бұл материалға аның халаты да, аның балай жырлау дағы ничектір тәңгәл келді шекілді. Мында біраз апатия да бар, біраз тіге кейінрінкілік те, мәхәббәтнің соңғы түні бит. Ғадәттен өзім әлбәттә мен тіге мәхәббәтнің соңғы түнінде караватта ятмайм, қатындар білен тек. Онда уже аралар бұзылған бола. Нәрсе айтасы келе, бұл жерда әлі нәрселер талап ету мүмкін түгілдір. Ләкин бик қызық, бик ниндейдір нәзақатлы қатын қызларға хас ниндейдір матурлық бар. Лилия, сен өзің қанағат мі шығышың білән? Әйтем, 10 бал дейіп алсақ, өзіңе неше бал берір едің? 4. Жюри ағзалары сеңа неше бал берір, мұны біз тапшыру ағында көрербіз. Рахмет. Молодец. Еще раз представлюсь, меня зовут Зоя Бабкина, я музыкальный продюсер. Я тот человек, который видел вас на этапе заявок, видел вас на этапе кастинга, общался с вами далее и работает с вами до финала нашего проекта. Естественно, с теми, кто останется в финале. Мы будем работать дальше. Итак, давайте познакомимся с нашим клевым дуэтом LJ. Расскажите, пожалуйста, к чему вы идете, чего вы хотите достичь? Мы знаем, чего хотим достичь. Славы? Денег? Ну, это второстепенное. Это второстепенное, хорошо. К чему вы идете? Но в любом случае мы видим себя только на сцене. То есть комфортно нам на сцене. А сейчас мы с вами посмотрим, какое видео мы увидели в заявке у этих ребят. Мен сенікі, сен менікі түгел, бұлар біз айырым, бақыт табынмын. Кто-нибудь понял, что это был дуэт? Вы понимаете, в чем секрет? Прекрасно. Поешь. Что планируешь в будущем? К чему стремишься? Стремлюсь быть на сцене, выступать, дарить свои песни зрителю. Давайте видео посмотрим из заявки. Кто-нибудь согласен, что это не он? Честно, я сказала, нет, это нельзя. Вот этого человека нам нельзя брать. К чему вы стремитесь сейчас? Для чего вы пришли в проект и к чему вы стремитесь? Я просто жить хочу. Потому что меня сейчас... Ну, в смысле, по-настоящему, вы, наверное, понимаете. Мне не нравится моя работа. Ничего, мы тебя поддержим. Поэтому я здесь. Давайте похлопаем. Молодец, что пришла. Молодец, что пришла, потому что здесь, конечно, ты окунешься в музыку, наполнишься музыкой, и я думаю, что ты сделаешь выбор какой-то дальше. Ты уже взрослый человек, ты можешь делать выбор сама. Давайте посмотрим видео Алии. You're toxic, I'm sleeping on dust of the poison paradise. I'm addicted to you, don't you know that you're toxic? Она была первая в списке, кто прошел кастинг. А в чем была ошибка? Когда вы пришли на кастинг, вот этого образа не было. Вот эти красные губы не пришли на кастинг. Вы должны соответствовать тому, что вы отправили.
Мин бит ялгыз тырна. Давай, работай. Ни хәл ядыштырма, ни хәл итим микән, ничек үтим микән, тормыш дулкыннарын. На самом деле, знаете, хочу сказать, что пришел на конкурс, что хватит уже ходить вокруг да около, да? Там, туда-сюда. Правильно. Вот она, я на Елдыс, вот, заходи. Да. Хватит ходить вокруг. Да, хватит ходить вокруг да около, пора показывать себя, кого-то сдвигать, я поняла. Да. Кому не нужно услышали, совсем. Да? Нет, я не говорю про них, они прекрасные все люди, на самом деле. Я вообще говорю сейчас, кто находится у нас на сцене. Ну, ладно, не суть. Все, кто находится на сцене, нас слышали? Да нет, не все. Готовьте чемоданы. Давайте посмотрим видео, которое мы получили в заявке. Как минимум депутат вышел на сцену. Достаточно. С тобою связан навеки я, ты в жизни счастье, любовь моя. Красавица, видимо. Знаете, что мы увидели? Мы увидели энергетику. Такую энергетику, которая даже вот в этом некачественном видео, но нас сносила просто, эта энергетика. Очратсам да башкана мин, гел сине сагна күңел, йылдызларга тең булса да, син түгел, ул син түгел. Спасибо большое, а теперь посмотрим на заявку. Поехали. Достаточно, спасибо. Спасибо. Это была очень понятная заявка. Согласны? Вопросов не возникло. Гүлнұрым көзнұрым Тілпанар янсыз таң нұрында Йықы бермей оларым сен хама менің көз алдымда Неге дейдің яратним Әйсі менің гүлнұрым Шайырна енді қабат Бірінші махаббат. Сразу понятно, что это фонограмма. Сразу понятно, что он стремится показать себя как звезда уже, как будто реально уже вот типа, релиз песни. Видишь, она двигает тебя уже. Он очень крутой, ну реально. У тебя на странице было живое исполнение, понимаешь? Но ты не приложил его в заявку. То есть по вот этой песне ты не прошел кастинг. Бәлки бір қарасам назлы көзлеріңе жылы жилер исә көңілге Ақышлардай үш асылар келе сен менікі деген сөздерді. Вот если бы он прислал вот это видео в заявке, вопросов бы не возникло. Итак, ребят, когда вы подаете заявку, чистый звук, лицо в камеру смотрит, чтобы видно было все понятно. Вопросы, понимаете? Вот еще не было ни одной заявки без вопросов. Истәлеккә калды текәй, син утырткан йөгәләр. Җәйләр саен чәчәк атып, без кайтуны көтәләр. Китмәгез сез йөгәләрне, чәчәк аткан чагында, сабан туйларда Син булмагач янымда Кисмәгез сез йөгәләрне Чәчәк аткан чагында Сабан туйларда яман
су сен болмағаш янымда Айтқан сайын дұға қыла Юкелерің янымда Балыңның да дәмі башқа Сен болмағаш табында Кисмәгізсіз юкелеріні Шаулап шәшік атқанда Киләшәк әткәйләргә Яткәр булып барысыннар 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 Илсаф, рәхмәт. Барыбызга да бик яхшы таныш, барыбызда яраткан җыр, әткәем юкәләре, Салават репертуарыннан. Илсаф бик борчылды. Ул монда керер алдыннан 1 сәгать дәвамында репетиция ясап йөрде, җырлады, тавышын ачты. Ачып бетерә алдымы һәм әлеге җырны җиткерә алдымы, нәрсә диярсез, Илвина? Беренчедән әйтәсем килә Зөфәр абыйга искиткеч матур җырлары өчен бик зур рәхмәт. Менә инде нишәнче җыры яңгырый. Һәрберсе дә үзенчәлекле, һәрберсе дә йөрәккә үтеп керә торган. Без инде минем балай чагым теге Зөфәр абыйның җырларында үстек бит инде без. Шуңа күрә һәрберсе дә шундый якын. Менә хәзерге композиторлар да шундый җырлар язсын иде. Мин сиздем, син тырыштың. Менә шушы татар мелизматикларын кертеп, үзеңчә җырларга тырыштың, үзең аркылы үткәрергә тырыштың. Әлбәттә, бу җырда теге әллә нинди зур хәрәкәтләр дә кирәкми, күп хәрәкәтләр. Мин аңладым. Син миңа бу җырны менә йөрәгемә үткәрә алдың. Бик зур рәхмәт сиңа. Илсаф, менә Эльвина әйтә, йөрәгемә үткәрә алдың. Менә миңа бик үткәреп җиткерә алмадың. Потому что үзең үтмәдең. Йөрәгең аша бик Син аны дөрес җырларга тырыш. Син мелизматиклар турында уйладың. Сүзләре турында уйладың. Ул бит инде әтисен югалткан кеше турында сүз бара, шулай түгелме инде ул? Әтием юкәләр, син булмагач янымда дип. Менә мин теге Аллам сакласын, әтиң, әниң исән булсын, сүздә юк. Ләкин менә образ тудырып, менә образ аша килсәң бу җырга, мелизматика турында монда уйларга кирәкми, ул үзеннән үзе чыга, ул кирәк җирендә. Кирәкмәгән җиргә аны тыгырга да кирәк түгел. Мәсәлән, Салават абый эшли дип, аның артыннан кабатларга да кирәк түгел. Менә үзең ничек тоясың, менә шушыны җиткерергә тырышырга кирәк. Образ тудырырга кирәк. Һәм шушы образ синең тавышыңа чыгарга тиеш, һәм мин шул образны күрергә тиешмен. Менә нәрсәдә хикмәт. Зөлфәт абый, ни диярсез? Былай дөрес матур җырлады шикелле, миңа да хис итмәде. Biraz хис кирәк. Әлбәттә, бу яшьтә чынлап та мондай җырны җиткерү бик җиңел түгелдер инде. Әмма бик тырышты, бик ул дөрес җырлады, матур җырлады ул. Менә шуннан да теге менә җан җылылыгы, ниндидер ниндидер сагыну. Бу бит анда бит төрле хисләрнең конгломераты була бит. Андый вакытта андый кешене, газиз кешене сагынганда. Әлбәттә, 18 яшьтә аларны таләп итү дөрес тә түгелдер. Мин шунда өстәп әйтәм, былай синең чыгышың, ул русчалап әйткәндә, как глоток свежего воздуха. Лина, что скажете? Вы знаете, я присоединюсь к коллегам, потому что
соглашусь, повторяться не хочется. Такое классическое звучание татарской песни с мелизматикой. Вообще, конечно, это прям мое детство. Я сейчас сидела и ловила себя на мысли, маленькая, абсолютно в деревне, слушала все эти песни. Вот. Но мне кажется, вам нужно еще чуть-чуть профессионально дорасти, да, потому что это очень ответственно. То есть это должно быть вот либо прям вообще, вот чтобы это был супер, да, пока это немножко чуть-чуть ученически. Но я думаю, что время, опыт, они вам дадут на пользу, и вы к этим песням подойдете абсолютно по-другому. Спасибо. Данир, синең фикерең белән җөпләп битерик тә. Нәтиҗәдә аңлагансың. Бер дип уйлыйм, менә әйттеләр бит инде, үз яшең өчен димәк, бик әйбәт башкаргансың. Менә шулай итеп нәтиҗә чыгарып куйды жюри әгъзалары. Аларның фикерләрен ишеттек, биргән балларын соңрак хәбәр итәрбез. Хатlar көтмә, хат язылман, ятлар кулына керер. Минем хат булып кичләрем, тәрәзәгә ай килер, тәрәзәгә ай килер. Күрсәм айнан яңа туган, сызлап кеткен шокларым, ул булар минем эзләп сине көткән шокларым. Тәрәзәңә ай караса, уйла миннән хәбәр ул, мин булып биргәләр назлар. Сине таңга кадәр ул, сине таңга кадәр ул. Күрсәм айнан яңа туган, сызлап кеткән шокларым, ул булар миннән эзләп. Күрсәм айнан яңа туган, сызлап кеткән шокларым, ул булар миннән эзләп сине көткән шокларым, ул булар миннән эзләп сине көткән шокларым. Диана, рәхмәт чыгышың өчен. Монда килеп басыйк жюри әгъзалары каршына. Гөлшат Зайнашева сүзләре, Зөфәр Хәйретдинов киенә язылган җыр бу инде легендар җырга әйләнде. Әлеге музыкаль композиция. Ничек сезгә менә мондый яңгырашта Диана аны яңача әйтеп бирергә тырышты? Данирдан башлыйк әле. Яңалык инде нәрсә дип әйтим. Шуннан да теге кушып булмый торган әйберне кушкан кебек. Яңгырый һәм әйткәнемчә, кемнәр инде яңача ярата, менә яшьләр алсак инде, кемнәр күбрәк западный көйләрне яраталар, аларга ошыячак бу дигәндәй. Ә сиңа? Миңа шады. Чөнки күрәсең, кешенең менә Диананың тавышының көчлелеген сизәсең, чөнки фальцет белән дә алдыра, былай да теге төрле импонировать итеп. Миңа калса инде теге эстрадабыз гел бер урында тормас өчен төрле юнәлеш булырга тиеш. Дианага ялан тәпи чыгыш ясау ошап китте. Теге юлы туфлин салдырганнан соң бу юлы киеп тә тормаган. Эльвина, ничек сиңа образ? Әйдә образдан башлыйк әле. Беләсеңме нәрсә әйтәсең? Образ 100%. Менә миңа ошады Диананың менә шушы үзенең чыгышына, гомумән проектка карашы.
Кастингта біз аның туфлиларын салдырып жырлаттық. Аның менә 200% эшләү беләсең ме? Ул менә бу номерны да эшләгән. Диана, әгәр синең, белмим, ничек проектта синең тормышың ничек булыр, әмма дә ләкин әгәр син сольный концерт куясың икән, мин синең концертыңа киләм. Бер тамашачы бар, ура. Чөнки мин яратам андый стильне. Менә ул аны шундый ничектер менә аккуратно башкара белә. Ул менә акцентлар бар. Ул кышкырмый менә. Дип акырмый бөтен микрофонга. Ул микрофон белән эш итә белә. Ул үзенең тәне белән эш итә белә. Карашлары менә 100%. Лина, что скажете? Я горжусь твоим выступлением. Это очень профессиональное, очень сильное, как бы оно прекрасно. Я не знаю, что будет дальше у нас с участниками, но вот за сегодняшний день я считаю, что самое лучшее выступление. То есть это такое лидерское выступление. Зөлфәт абыйның гадәттә фикерләре Линаныкынан аерыла. Килешер микән, юк микән? Гадәттә дим, шуңа күрә гадәттә. Бу юлы нәрсә диярсез? Монда образдаган, аның кыяфәте дәгән, матурлыгы, яшьлеге, владение голосом дип әйтик. Алар барысы даган аңарда бар, потенциал бар. Әмма шулай да мин менә бу бүгенге эксперимент уңышлы дип әйтмәс идем. Сезнең белән профессионал кешеләр эшләсәләр, алар ничек дип әйтим, сездән бик яхшы сәхнә кешесе, сәхнә җырчысы, артист ясаячаклар, иманым камил. Сездә бүтән мөмкинлекләрегез бар сезнең. Ичке мөмкинлекләр, тышкы мөмкинлекләр һәм сезгә уңышлар телим чын күңелдән. Мәсәлән, син, Филүс, үзеңнең иҗат төркемеңә ала алыр идеңме Диананы? Минем хәзер биргән әйткән сүзләремнән соң үзең нәтиҗә ясап куярсың. Бүтән нәрсә эшләнгән, образы да, моны әйтеп үттеләр, номер буларак, мин моңа каршы түгел, монсы ярый эшләнгән, бераз театрализованный да, эшләнгән, стилизованный. Мин бары тик нәрсәгә киләм. Әгәр дә бу җырны әлеге башкаруда радиодан куйсалар, мин аны танымасам бу җырны. Гомумән танымасам. Анда бу хәдәр миңа калса җырны үзгәртергә ярамыйдыр ул. Монсы минем фикер. Һәм бәлки аның татарча сөйләшмәвендә дә, бәлки ул татарча аңламавында да, татар мөхитендә үсмәгәнгәмедер бәлки. Аның тавышында, яңгырашында татар җыры һәм татар аһәңе яңгырамый. Монсы да бар. Менә мин шуларны гына әйтәсем килә. Моңардан соң үзең нәтиҗә ясарга мөмкин. Мин шуңа күрә саклык белән генә әйттем. Мин дә шул фикерне әйтмәкче идем. Әмма мин әйтергә кирәк таптым, бүгенге эксперименты уңышлы түгел дип. Бәлки башка җыр булса, профессионал кеше белән эшләгәч, бәлки ана ул ахаңлар барлыкка килер иде. Рәхмәт, жюри әгъзалары. Диана, сине озатабыз, балларыңны соңрак әйтербез, ярыймы? Можешь одевать уже? Молодец. Молодец. Бар жыр менің үшін хит, ол легенда жыр, бар матур жыр, емсіз жырлар yok. Менің де бар жырлар арасында бар хит жырларым, яшьләр дә тыңлый, өлкән буын да тыңлый, бар просто матур жыр. Ул кем, санаулы тамашачыга гына. Кем ярата, кем юк. Шуңа күрә, әгәр дә менә монда сиземләү булса, автор башкаручы өчен, автор өчен инде, ул бик әйбәт, иң мөһиме монда. Бүгенге көндә сүздә юк. Бар нәрсәне дә акчага әйләндереп, акча эшлим дигән ният белән эстрадага кергә кирәк түгел, син үзеңнең жаныңны, иҗатыңны шунда бирергә тиеш. Нәрсә син халыкка бирәсең, нинди ризык. Шуңа күрә, әгәр дә синең бар икән, мәсәлән, мин һәр вакытта әйтәм, бүгенге көндә әгәр дә концерт куясы килсә, бары җырчының инде бер иң әзә бер 20-30 җыры булырга тиеш. Шуның иң әзә бер 5 хит булырга тиеш. Әгәр дә 5 хит булмаса, шуның өстендә эшләмәсә, киемнәр өстендә эшләмәсә, бар бит инде бүгенге көндә возможностьлар күп, шул ук менә Барыс медиа компаниясыннан да стилистлар да бар, клип төшерүчеләр дә бар,
ярдәм итүчеләр дә бар, аранжировщиклар да бар, әйме? Шуңа күрә һәр вакытта үз өстендә эшләргә тиеш. Һәрбер җырчының үзенең энергетикасы, һәрбер җырчының үзенең стиле, һәрбер җырчының үзенең менә ничек дип әйтим инде, үзенең тавыш данлары. Сезгә карап балалар карый. Балалар карый һәм сез тәрбиячеләр. Димәк, сезнең җырның менә сезнең менә иҗатыгызда, сезнең менә җырыгызда төрле стиль булырга тиеш. Рэпта булсын, анда попсада булсын, рокта булсын, аңлыйсың дәйме? Джазда булсын, шекяны бөтенесе башкара алмый. Курку хисе булырга тиеш. Без бит инде тере кешеләр. Нормальный, адекватный тере кеше ул һәр вакытта кошый инде ул әйбәт. Куягана чыксам да, нинди генә чыгыш ясасам да, шуңа күрә мин үземнең җанны тынычландырам, чыгып тамашачыга чыгып бер җырны җырлаганнан соң гына әкрен генә йөрәк итеп җибәрә. Шуңа күрә каушау булырга тиеш. Тик каушау дип сез сәхнәдә яшәргә тиеш. Сез сәхнә белән яшәргә тиеш. Менә мин шулай дип уйлыйм. Сез үзегездә нинди изюминка күрәсез, әйме? Шуның өстендә эшләгез. Уялу дигән әйбер булырга тиеш түгел сездә. Аңлыйсың инде. Чөнки халык шушы изюминканы карарга килә. Бер кашан да сынмагыз. Сез сынарга тиеш түгел. Әгәр дә сез ничектер менә көнчеләр бик күп, кара күзләр бик күп, әгәр дә сез сынсагыз, нинди сүзгә бирешсәгез, әйме? Менә әле кызның күзеннән дә яшьләр чыкты, әйме? Бирешсәгез булмый. Бер кашан да менә бу акылыгызга, менә бу миңегезгә бер кашан да мин шундый дигән сүзне кертмәгез. Яратыгыз. Үз-үзеңне яратсаң гына сине кеше ярата. Иң кызыгы, сез гашык булырга тиеш. Әгәр дә кеше гашык булмаса, әйме, кылага белән менә гашык булмаса, бөтен тәне җыннары белән гашык яратмаса кешене, әйме, ул яратмаса, ул бер кашан да иҗатка кайный алмый. Чөнки ул бит наркотик. Ул наркотик, иҗат ул наркотик. Ул сез анда рәхәтләнеп, менә штаннарыгызны салып, бәреп, трусида рәхәтләнеп, студияда, әйме, дук килергә тиеш анда, менә. Аңлыйсыз? Главное только позитив. Только елмайган, гел позитив. Вот. И главное көнләшмәгез. Әгәр дә көнләшсәгез, бу сезне үтерәчәк. Көнләшү кешене үтерә. Көнләшү кешене картайта. Менә мин 40 яшымда булса да, беләсезме инде матур сибәр. Чөнки мин көнләшмим бер кемдән. Ай. Сагынып көтәм язлар кайтканын. Шымыр шәшәк тиздән атканын. Күңелемдә шымыр дисләре. Яшьлегемнең кайнар хисләре. Шымыр шәшәкләре, исләре, хәтердә яз кичләре. Иртән су буена төшеп, анда синсез нишәрмен. Шымыр шәшәк исләре, хәтердә яз кичләре. Синсез ялгыз калсам, иртән салкын шәләр. Шымыр шәшәкләре, исләре, хәтердә яз кичләре. Иртән су буена төшеп, анда синсез нишәрмен. Шымыр шәшәк исләре, хәтердә яз кичләре. Синсез ялгыз калсам. Ак шәшәкләре кабаты кулымда, очрасаң сине бүген юл. Кулларымда шымырды бәйләме, язмышымны сиңа бәйлә. Ак шәшәкләре кабаты кулымда, очрасаң сине бүген юлымда. Кулларымда бәйләме, язмышымны. Шымыр шәшәкләре, исләре, хәтердә яз кичләре. Иртән су буена төшеп, анда синсез нишәрмен. Шымыр шәшәк исләре, хәтердә яз кичләре. Синсез ялгыз калсам, иртән салкын шәләр. Шымыр шәшәкләре, исләре, хәтердә яз кичләре.
Иртен су буена тышып анда сенсиз нешермин Шомыр шашак ислери Хатырда яз кишлери Сенсиз ялгыз калсам иртен салкын шайлар ишермин Вот так. Рәхмәт, Рөстәм, но монда җыр 100% үзгәргән. Монда җырны танып булмыйгымы, бу Нәфкать Нигъмәтуллин репертуарыннанмы? Шымыр чәчәгенең исләре хәтерләтә язгы. Рөстәм, оригиналда син бу җырның берсенең башкаруында ишеттеңме? Кем башкаруында? Юк, нинди җыр икәнен мин беләсе килә. Сагынып көтәм язлары кайтканын, шымыр чәчәкләре атканын. Менә шулай җырласаң. Эх, менә шулай рәхәт, име? Яшьлегемнең кайнар хисләре. Шымыр чәчәгенең исләре. Кушыл, Филүс. Хәтерләтә язгы кичләрне. Су буйларын ничә әйләнде. Бирергә дип шымыр бәйләмен. Менә шулай җырлаган булсаң, Зөлфәт абыем башыннан ахырына кадәр елмаеп утырыр. Юк, а минемчә Зөлфәт абыга ничектер ошады да кебек тоелды. Юк, ошады дип. Җырның урта бер җирендә карап куйган идем сезгә реакциягә. Ошады дип, менә оригиналны җырлагач тагын ничек дип әйтәм, ул примитив җыр. Тегеле җырлагач та примитив җыр буларак. Номер буларак нәрсәдер уйлап табырга кирәк иде. Ниндидер көтелмәгән берәр теге бию белән нәрсәләр. Сальто? Юк инде. Бераз каушадым мәзәлән. Җыргаты бит инде. Килешәздер бит. Менә инструментта уйнап карагыз, менә көйен, мелодиясын. Шулай бит инде. Шуңа күрә номер буларак нәрсәдер синең подача булырга тиеш. Ничек дип әйтим, барып җитәрлек итеп. Рәхмәт. Ә менә Эльвинага ошады. Эльвина биеп утырды, име? Юк, ул шундый җиңелчә булды бу номер. Дөресен әйткәндә, миңа да әзрәк кульминация җирләре җитмәдеме? Теге бер төрлерәк булды. Башыннан ахырына кадәр җыр бер төрле кебек. Как будто шул 3 ел кабатланды да кабатланды. Нидер тавышлар кирәк иде, битбокс, машин. Без шуны әйтеп киттек, әлеге җырны Рөстәм тулысынча үзе эшләгән. Юк, шулай аңлыйм. Афәрин. Рәхмәт. Әмма дә ләкин менә инде битбокс кебек әйберләрне нәрсәдер җитмәде. Аранжировкага кертеп була иде. Кайбер җирләрен бәлки уйларга кирәк иде әле монда. Бу әзрәк менә ши дип әйтәсем килә, менә бу нәрсәдер җитеп бетмәде. Әйе. Бәлки әле теге күп җырламагансыңдыр син бу җырны. Күбрәк җырларга, күбрәк репетиция ясарга кирәк булгандыр. Теге сеңдереп бетергә кирәк иде әле бу җырны. Син барыбер уйлыйсың, сүзләрен уйлыйсың. Кая барам, нәрсә эшлим әле дип теге ул сизелә. Әле бит монда бер шулык хисе дә бар. Шуңа күрә бу дөресен әйткәндә, бу бик кызык җыр булып чыкты, һәм шуңа бу җырны әле концертларда бу җыр белән чыгыш ясарга була сиңа. Ләкин әле өстендә эшләргә кирәк. Данир. Күренеп тора инде Рөстәм яши шушы жанр белән. Ярата шул. Аның үзенә ашыймы менә бу стиль? Ярата, үзенә үзе кайфавай итеп йөри. Шушы жанрда яши, чөнки әле килгәндә дә бит башта русча җырлап, аның бит подход әйбәте, башта русчасын җырлады, аннан гына теге татарча кирәк дигән кебек инде. Монда да, әле күрдем мәрҗәннәр таккан әле Рөстәм. Юлын сайлаган инде ул, тагын да шомарасы бар инде, шомарасы һәм Аллаһ бирсә, бер трегың үтеп кирлек булсын. Рәхмәт. Зур аудиторияга яшьләргә. Рәхмәт. Филүс, әйдә синең фикерең. Менә Рөстәм, синең тавышың матур үзең. Әйме? Әгәр дә миңа калса, менә Лина ничек дип әйтергә, режиссер буларак. Менә син үзеңнең жанрыңда киләсең дә, бер урында просто шымыр чәчәгенең исләре, просто ставочка биреп аласың. Аннан соң тагын дәвам итәсең үзеңчә. Менә миңа калса шулай бик кызык булыр иде ул. Давайте послушаем Лину и тем самым завершим. Мне понравилось композиционно. Такой хороший получился трек, хорошая композиция. Да, может быть, добавить чуть-чуть оригинала было бы, наверное, еще так вкуснее, скажем так. Но, знаете, мне совсем не понравилось, то есть мне прям вот било просто. Я уже думала, когда, может быть, поначалу, но то, что интонационно не впето.
Все абсолютно мимо нот. Вот, ну реально, прям ноты, они прям не точно взяты. Вот они все как-то вот так скользят и плывут. И это, конечно, и в читке, и потом в вокале, когда переходили, ну прям, ну совсем скользите. Жалко просто, не впето. Вот прям я чувствую, что вот еще вот надо было каждую ноту медленно пропеть, синтонировать. Вот это, конечно, прям, ну совсем непрофессионально звучало. Спасибо. Рәхмәт, фикерләрне белдек. Дуслар, ничек уйлыйсыз? Рөстәм финалга узырмы, юкмы? Жюри әгъзаларына ничә балл бирер? Моны без бераз соңрак белербез. Әлегә Рөстәм синең белән саубуллашып торабыз. Өткәннәрдән миңа синең төсең булып истәлеккә калды барымына. Без утырткан шомыр ташлары тибрәләләр җилдә хәзрәтен гына. Моңаймагыз әле минем шомыртларым, чайкалмагыз саграп салкын җилләрдә. Күтәр алмазганча ачык хәсрәтләрен, сездән башка сөйлим кемнәргә. Күзләремдә инде күптән яшьләр кипте, тик җан гына һаман сыкрап киләләр. Минем яшем булып җиргә шабардашып, күзләр җиткәч кипкән шомырткая. Моңаймагыз әле минем шомыртларым, чайкалмагыз саграп салкын җилләрдә. Күтәр алмазганча ачык хәсрәтләрен, сездән башка сөйлим кемнәргә. Сездән башка сөйлим кемнәргә. Ничек Фәридәнең чыгышы, костюмы, үзе, җыры, Данир әйдә сөйләп җибәр әле. Тулысынча татарча. Дөрес татарча дип әйтик инде. Мин хәтта аны җырлаганда Зөлфәт абыйның куануы менә монда сизелеп торды. Аның йөзенә чыга. Зөлфәт абый, ул алай түгел дә, ул все менә безнеке наконец-то дип карый. Шуңа теге әйтемнәрдә, шалымнарда, бырмаларда бер-ике җирдә генә әзрәк ни булды? Ләкмәүләр. Бәлки иште бетермәгәнсеңдер үзеңне, ну, алай бик мөләем үзең дә, җырың да, башкаруың да. Зөлфәт абый, шадымысың, юкмысың? Данир дөрес әйтәме? Мин монда курыкмыйча әйтәм, менә бу 6 кеше арасында иң ошаган номер шушы булды. Рәхмәт, бик зур. Ничек дип әйтәм, ул рәхәтләнеп җырлады. Аннары тагын бер момент бар, ул
жырлаган сайын бізге якынрак килде, аның жеткерәсе килде, ничектер элемтәгә керәсе килде. Ул да бик мөһим момент минемчә. Мин аны сиздемәй, мен монда килеп җитә язды. Шакырып алып килдем бит анысы монда, шакырып урынга бастырдым. Миңа бик ошады. Филус, нәрсә күрсәтәсең анда папкадагы язулар? Юк, минем анда ансы минем үземнең язуларым. Исәп чыгара, мен бит бухгалтер малай. Минем күз алдымда хәзер син сүз дә юк, тавышың да матур, теге вакытта да мактадык. Ләкин мактап кына бөтен нәрсә бармый, ул үзеңә әзрәк тәнкыйть кирәк. Син әле шушы әлдә шушы җырны җырлыйм әле мин дип дигән кебек җырлыйсың. Ә җырның төбенә төшмисең. Нәрсә турындасың бу җыр? Әйбет. Менә ул бит яңгыраштан, ул манера, башкару манерасыннан аңлашыла. Синең тавышыңнан мин җырның мәгънәсен аңлап бараммы, аңламыйммы? Мин дөресен әйткәндә менә син чыктың да мин үземнең яраткан җырымны сезгә башкарам. Менә шушыны ишеттем мин. Ә мин алай ишетергә тиеш түгел. Мин җырның мәгънәсен төшерергә тиеш. Бу сиңа киләчәккә бик кирәк булачак. Һәр вакыт мәгънә сүзен укы, мәгънәсенә төш. Аңламасаң, аңлаган кешедән барып сора. Бу гаепләп әйтем түгел, бу сиңа бер киңәш кенә. Бу шуннан да факт әйе. Рәхмәт. Ая. Һәм интонация буенча да проблемалар булды. Анда Данир әйтә ике генә җирдә ди ул, анда ике генә түгел. Интонацияны карарга кирәк, тыңларга кирәк. Син үзеңне менә җырлаганда яхшы ишеттеңме? Булай. Ая. Әле ишетмәдем дисәң бер хәл. Ишетеп торгаштан интонацияны карарга кирәк, тыңларга кирәк. Ая, ишетмәдем дип әйтергә син хәзер мен. Ярый. Ачуланып калма, бу инде сиңа киләчәккә кирәкле киңәшләр. Эльвинаның плюс һәм минусларын тыңлап китик. Юк, мен плюс-минус әйтәсем килми, минем әйтәсем килә. Миңа шундый рәхәт булды. Бу плюс. Менә хәзерге вакытта менә мин әлдә шушы теге болашагымны искә төшереп утырдым, рәхәтләнеп, менә бу теге безнеңчә, татарча, шундый рәхәт тембр синдә. Бик матур, бөрмаларың да бик матур, бик моңлы тавышың. Бу теге халыкчан, безнең теге күп процент халык ярата торган җыр. Лина, мне понравилось. Ты была прелестна. Просто волшебно, не знаю, я с большим удовольствием слушала. Что случилось? Что такое? Нет, а вы что думаете, что я совсем что тут это? Нет, мне очень понравилось, очень гармонично, очень достойно. Плюс у вас, конечно, потрясающая человеческая эмпатия. Понимаете, вы настолько эмпатичны, что мне кажется, даже если фальшиво будете петь, все равно будет красиво. Но это нельзя, да, все равно нужно это. Но у вас такая энергия светлая, прозрачная, искренняя, лучистая. Вы просто берегите ее. Как можно дольше ее прям тяните. А так, не знаю, я даже прям хотела еще раз услышать. Спасибо вам большое. Вам большое спасибо. Рахмәт бик зур. Фәридә өчен бүтән Мамадыр җаната, хәзер Фәридәнең туганнары, дуслары, телеэкраннар каршында тагын бик күп кешеләр үтерме ул финалга юкмы дип көтеп утыралардыр. Тиздән белербез, дуслар. Молодец, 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 молодец. Нәтиҗәләр ясар вакыт җитте. Минем янәшәмдә Татарстан Республикасының халык артисты Зөфәр Хәйретдинов һәм аның янында конкурсантлар, аның укучылары. Зөфәр абый, борчылдыгызмы? Әлбәттә инде, чөнки ниесәңдә бит Аллага күпмедер минем үземнең йөрәгемнән чыккан барлык киңәшләремне бирдем һәм аларның оннан ничек итеп тормышка ашырганнар инде жюри әгъзалары күрде. Әлбәттә, һәр берсе дә аларны ничек бар шулай итеп кызганча каршы бире алмадылар. Ничек кеше битендә дулкынлана, барыбер 100% якынайган
конкурсатларында булды. Булды түгел. Шуңа күрә аларның әле шуңа күрә алда үсешкә аларның мөмкинчелекләре бик зур. Шуңа күрә мин уйлыйм, бүгенге конкурс белән генә дөнья бетмей. Шуңа күрә алда алар уңыш булсын, бүгенгесе инде бүгенчә булсын, һәм алдагылары яхшырак та булсын. Шуңа минем аларга шул теләгем. Дөресен генә әйтегез әле, жюри әгъзалары үзләренең фикерләрен әйткәндән дөрес түгел бит инде, дөрес түгел дип килешми торган моментларыгыз да булдымы? Бик сирәк. Чөнки мәртәбәле жюри, искиткеч жюри, аларның һәрбер сүзендәге әйткән сүзләре, аларның теге менә шулай булсын, былай булсын бәйтелгән сүзләр түгел, чыннан да нәрсә ишеткән, нәрсә күргән, шуны әйткәннәре турында сөйләделәр, миңа ул бик ошады. Һәм бит инде булар һәрберсе гади генә жюри әгъзалары түгел, аларның дөньяга, музыкага, һәм сәнгатькә карашлары үзләренчә, һәм аларның әлбәттә бүтән әйткәннәрен мин бәя биреп торсам, ул дөрес булмаса. Чөнки мин нәкъ алар кебек үземдә шундый ук бер сәнгать кешесе, минем дә үземнең караш бар һәрбер нәрсәгә, һәрбер җырчыга, һәрбер тавышка, һәрбер әйтелгән фразага. Аларны мин һәрбер сүзендә әлбәттә килешеп утырдым. Килешеп утырдыгыз, алар фикерләрен җиткерделәр, хәзер баллар куйдылар һәм баллардан чыгып, нибары 3 кеше генә сезнең арагыздан егетләр, кызлар алга, финалга узачак. Кемнәр уза алга, кемнәр максималь балл җыйды. Димәк, хәзер мин исем, фамилия һәм балларны игълан итәм. Киттек. Инсаф Габделбаров 25 балл җыйды. Лилия Бикбаева барлыгы 16 балл җыйды. Илсаф Гыйлметдинов 10 балл җыйды. Рөстәм Павлов 6 балл. Диана Дәүләтшина 22 балл. Фәридә Ибрахимова 26 балл. Димәк, алга таба финалга узалар. Диана Дәүләтшина 22 балл белән. Безнең алкышлар, безнең эмоциялар. Инсаф Габделбаров 25 баллы белән. Һәм Фәридә Ибрахимова 26 балл белән. Егетләр, кызлар, барыгызга да катнашуыгыз өчен, проектта чыгыш ясауыгыз өчен рәхмәт белдерәбез. Калган 3 кеше белән без финалда очрашырбыз. Менә шулай тагын бер көн артта калды. Татарстанның халык артисты Зөфәр Хәйретдинов командасында җырлаган егет-кызларның чыгышына нәрсә диярсез? Кайсысының җырлавы күбрәк ошады? Сез уйланыгыз, ашыкмагыз, анализлагыз һәм үзегезнең фикерләрегезне безнең социаль челтәрләргә язып җибәрә аласыз. Ә мин Гөлнар Сәфәрова сезнең белән бу атнада сау булашам. ТМТV телеканалында йолдызлар кабынганын бергә күзәтик.